Biz bugün sizin itibarınızga Jır Darisi sahifəsinin çirattağısını kararga takdim etəbiz. Söz milletimizin yüzük qarşı sanalgan kompozitor Salih Ağa Seydaşev'nin Tajik İzzat bilen birlikte icad etken ölümsüz eseri turunda. Бүгінгі жыр дәрісімізді башлайбыз. Көргеніңізше, бүгінгі дәрісте біздің үлкенірек класс оқушылары қатнаша. Жыр ол халқыбыздың жаны, қадірлі мирасыбыз. Әлігі мирасыны сақлар үшін буыннан буынға давам етірге керек. Халқыңның ғұрур баласы болып өсу үшін әлігі жырларына кішкенеден көңілге сіңдіріп өсу мұхим. Бүгін біз ике бейік шахысыбыз Tajik İzzat сүзләріне Салих Сайдашев музыкасын ижад еткен их көңілі өмәсі жырын үйренәбіз. Әйдәгіз қазір бірінші куплені үйреніп кеттік. Әзір ме? Әзір. Өзіміздің мектебімізде мына шул татар мирасын саклап калуга зур эш куябыз инде һәм Салих Сайдашев безнең менә татар классигы инде, татар профессиональ музыкасының нигезендә торган кеше һәм аның җырларын, аның менә шул драмаларыннан, спектакльнән булган җырларын без рәхәтләнеп өйрәнәбез. Әйдәгез, хәзер беренче куплетны җырлыйбыз. Балалар, сандуғашыларым, бұлбұларым менің, сіз шундый молодец, сіз әфәрин сізге, әфәрин, молодцы. Біз өзіміздің мектебімізде татар композиторларының жырларын бик яратып жырлыйбыз. Салих Сайдашев милли композитор болуын соллы ижад мирасы белән раслый. Tajik İzzat драмалары илебез кичергән катлаулы чорның ел язмасы. Бу жырда дуслар, мәхәббәт, бию, жырлау турында. Безнең бит хәзер шундый вакыт, шуңа күрә безгә ул бик ошады. Tajik İzzat татар драматургиясе һәм театр тарихында кабатланмас ис калдырган улы шәхесләребезнең берсе. Безгә тәкъдим ителгән әлеге җыр текстлары ул авыл яшьләренең өмәдә җырланган, башкарган җыры. Билгеле, аның иштәлеге ул яшьләр турында, ул яшьләр күңелендә булган уй-хисләр, кичерешләр, аларның бер-берсенә тартылуы, кызларның, егетләрнең мәхәббәт вакыйгаларын да билгеле бер дәрәҗәдә үз эченә ала. Әйдәгез хәзер кушымтаны өйрәнәбез. Tajik İzzat биш бүләк драмасының язылу тарихын булай дип искә ала. 1929 елда мин Мәскәүдә булдым. Һәм шунда Тренёвның «Любовь Яровая» һәм Всеволод Ивановның «Бронепоезд» исемле спектакльләрен карадым. Гражданнар сугышының канлы вакыйгалары сурәтләнгән әлеге ике әсәр миңа шулкадәр көчле тәэсир итте ки, мин үзебезнең татар тормышына бәйле шундый әсәр язырга уйладым ди ул. Игътибарга лаек, Tajik İzzat әлеге әсәрен театрга тәкъдим итсә дә, әле ул тиз генә куелмый. Бары тик 1938 елда гына сәхнәгә менә һәм тамашачыларның чын мәгънәсендә мәхәббәтен яулап ала. Шулай ук истәлекләрендә ул әлеге әсәрнең бер ел эчендә 50 тапкыр куелуында искәртеп китә. Хәзер Tajik İzzat сүзләре Салих Сайдашев киенә язылган их күңелле өмәсе җырының кушымтасын җырлыйбыз.
Мин татар театрларына бик яратып йөрим. Бу җир Салих абый Сайдашевның Бишбүләк драмасыннан. Татар музыка әдәбияты фәне кысаларында без Салих Сайдашевның әсәрләрен өйрәнәбез рәхәтләнеп, һәм әле өйрәнеп кенә калмыйбыз. Менә Салих Сайдашевның Совет армиясе маршын үткәндә без балалар белән тимер юл вокзалына барабыз. Һәм инде менә безнең Казан-Мәскәү фирменный поезды киткәндә инде күпләр белә Салих Сайдашевның Совет армиясы маршы уйный, һәм менә балалар белән шунда барып тыңлыйбыз. Һәм менә бу вакыйга күбесенең менә гомергә шулай истә кала торган вакыйгасы. Хәзер инде икенче куплетка күчәбез. Әзерме? Әзер. Нинди генә булгавыр еллар булуга карамастан, Таҗи Гыйззәт әсәрләрендә яңалык, бәхетле киләчәк, гореф-гадәтләр, бигрәк тә яшьләр күңелендәге күтәренкелек, уен, көлке чагыла. Бу ике данлыклы шәхеснең уртак иҗаты татар халкының күңелендә зур урын алып тора. Бергә иҗат иткән музыкаль драмалары милли мәдәниятебезнең алтын фонды. Үсеп килүче буынның аларны өйрәнүе тагын да куанычлы. Хәзер Салих Сайдашев кие Таҗи Гыйззәт сүзләренә язылган «Их күңелле өмәсе» җырын бергәләп җырлыйк.